Her jirlikte jıyın üzüşen sәгатьтә катнашучылар чыгышы белән башлана. 300 еллык тарихлы Сеспел ансамбле бу юлы авылдашлары алдында яңа статуста чыгыш ясый. Алар хәзер халы исемен йөртә. Сначала у нас хор был, он стабильный хор был у нас, а потом, значит, решили из этого хора, значит, мы хотели сделать ансамбль, потому что, как мы говорим, молодежь уходит, в хоре стало меньше народу, и мы, значит, хотели создали ансамбль и назвали Сеспель. Значит, это медуница. Народ в ансамбле, будем говорить, постоянный. Җирлектә башкарылган эшләр киләчәккә планнар. Җирлек башлыгы чыгышында авылның бүгенге яшәеше тулысы белән чагылды. Депутатлар чыгышы докладны тагын да тулыландырды. У нас в деревне Андрейском сельском поселении 7 округов. Значит, 7 депутатов. Все, конечно, они уже работают уже по 2, по 3 созыва. Каждый депутат в своем округе работает со своими избирателями. Так. Но мы, вот, например, весной убираем. Багдашкин авыл җирлеге җыены быел дәүләт программасы нигезендә төзелгән яңа күп функцияле үзәктә уза. Халык канәгать, шулай булмыйни. Авыл узган ел гыйбадәт йортлыда булды. Быел фельдшер-акушерлык пункты төзеләчәк. Комфортно присутствовать в тепле, в чистом помещении, уютном. Видеть вас и знаю, наслышан, что здесь проходят концерты сейчас, проводятся мероприятия. Поэтому немножко мы продвинулись в решении работы водоснабжения, но остаются еще у нас проблемы по этому вопросу. Я думаю, их тоже мы будем решать. Кизле авылы клубы халык белән шыгрым тулы. Якташлары республикада танылган яшь йолдыз Рөстәм Насыйбуллин чыгышын тыңладылар. Җыенда да актив булдылар. Менә бу авыл эчендә платформаларны тизрәк бетерү өчен безнең бит бу авылда торган бусыз ничектер бик Еще мы наконец поработали в программасы. Анда бит иң кеме 8 сум җыялар. Меңәр сум ужаклар авыллар бар. Безнең 2 сум белән. Бу җирлектә безнең авыл, алар бөтенесе дә актив. Киләчәктә безнең инде бик важный эшебез шул. Икледә битрегә су эшләре. Район башлыгы Рави Кузюровның Киекле мәдәният сарайын ремонт программасына кертеләчәге дә хуплап каршы алынды. Үрнәк күперен ныгытуда ярдәм итүне сорадылар, мәгълүматлы да булдылар. Җыенда участок уполномоченные җирлектәге оператив хәлгә бәя бирде. 1 марттан авылда шүпшәр җыю белән шөгыльләнәчәк мех уборка җәмгыяте җитәкчелеге тәкъдиме һәм хезмәт күрсәтү шартлары бәян ителде. Авыл тормышында активлар район башлыгы Рави Кузюров кулыннан бүләк кабул итеп алды. Иске Чаллы авыл халкы да авыл җирлеге башлыгы чыгышын зур кызыксыну белән тыңлады. Основные вопросы, которые поднимались на сходах, это вопросы благоустройства. Ямы. Вы мне помогли один раз, но каждый раз тоже к вам обращаться это неудобно. Нельзя ли как-то организовать на нашей территории это выкачивание? Платно, конечно, уже, конечно, платно. Сораулар да күп җыелган булып чыкты. Вот мы ждем, полы заменили, спасибо большое, на этом дела встали. Здесь вот мы сидим в обновленном, так скажем, пусть не совсем до конца, но задачу ставим мы ближайший также завершить еще и спортзал, довести до ума. Конечно же, и обновить здесь внутреннее состояние клуба. Но самое главное, мы одежду сменили, так скажем, тепло, светло. Удалось нам при поддержке Шамиля Габдулхаевича садик немножко подремонтировать, там тоже свое продолжим мы, и там окна надо менять, сейчас решаем вопрос над этим. Поэтому обязательно на этот год ставим задачу себе в этом поселении отремонтировать дорогу подъездную к селу Старые Челны, потому что уже по содержанию задачу поставили мы, от Татнефтедор. Я думаю, летом эта задача также будет решена. Но по желанию наших депутатов выступал, сказал по спортплощадке. Я думаю, мы сможем эту проблему решить в рамках наших программ. Будем его сейчас плавно вводить в планы лимиты. Җыеннар Уртакамышлы, Яңа Иглай, Әхмәт авыл җирлекләрендә дә халыкның зур активлыгы белән узды.